motor beylemlerinin birisi Sabantoy. Bir motor Sabantoy buldu. Çünkü bunda bizim reis, bizim Rüstem Nurgaliyev geldi. O açıp giberdi Sabantoy'ını. И біздің краша қарады. А краша келгенде біздің мында түрлі регионлардан Астрахан, Краснодар, Молдова, һәм әлбәттә Татарстаннан біздің бик көп кешеләребез келді. Бик кеше краш болды. Һәм мин 7-нче булып алдым. Аллаға шүкір. Бәхетлемесез. Әлбәттә Аллаға шүкір. Нишенче тапкыр җиңәсез инде рай. Санаганыгыз бармы? Нәрсәне? Менә батыр булып каласыз Сабантуйда. Мин бу федеральный сервис Сабантуйда атканымда бер 3 тапкыр. Бу минем машина аттым Аллаға шүкір. 38-нче машина. Субханаллах. Аллаһка шөкер. Кутлагыз инде бүтән татар халкын Батыр Бәйрәм белән. Башларып кына китте бит әле Сабантуй. Дөрестән дә безнең Сабантуйда башланып китте. Бу безнең татар халкының тиге чәчүдән соң башлашларыннан соң көтеп алынган иң зур бәйрәмебез. Минем бу исем килә шушы бәйрәм белән. Барыбызны татар халкын барлык халыкларны алга таба гаиләләребез тыныч булсын, дөньяларыбыз тыныч булсын. Бер-беребезне ихтирам итеп, матур итеп, шушы дөньяда яшәргә язсын иде. Амин. Рәхмәт. Алай менә краш бик катты барды. Кызлар белән мәштүр китә әйтсәк була. Ничә дисен краш? Авырмы? Әлбәттә авыр. Сез күргәнегезчә, безнең Татарстанның монда бүгенге көндә теге ведущий кеше игелләр иде. Үзегез күргәнегезчә, алар белән крашырга авыр булды. Мин әлбәттә алардан сөйләшеп, һәм җиңдем.